Тапшыруны дәвам итеп, мин кабат зур Чиркли авылыннан килгән Котлау хатын укып китәсем килә. Бүген үзенең яшьлек тагында килгән 30 яшьлек матур юбилеен якташыбыз Субханкулова Мәрьям Саид кызы каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән чын күңелдән әтисе Саид, әнисе Рәйсә, абысы Үмәр, тормыш иптәше Гүзәл, племяннигы Усман котлыйлар. 30 ел элек көтеп алынган кыз булып абыйыннан соң дөньяга килде. Кечкенәдән үк бик күпне белергә тырышып, безгә ярдәм итәргә ашыга иде. Мәктәпне тәмамлап, 2011 елны уңышлы гына академияны бетерде. Аннары гомерлек ярын табып, Рязань өлкәсенең Ухолова бистәсенә кияүгә чыкты. Бүгенге көндә тату гаиләдә 2 улларын үстереп киләләр. Без аның гаиләсе өчен бик шатланып, горурланып яшибез. Бүген минем кызым, Мәрьямыбызның гомер бәйрәме. Табигатьнең иң матур чагында, абысыннан соң көтеп алынган бала дөньяга килгән кызыма бүген 30 яшь. Таянышым да, киңәшем дә, булышым да булды ул минем. Кызыбыз, җимешебез, юбилеең белән котлыйбыз сине. Саулык, сәламәтлек, иң мөһиме, тормыш иптәшең белән сөелеп, бер-берегезне хөрмәт итеп, оныкларыбыз, Илнурыбыз белән Камилне исән-сау үстереп, куанып яшәргә язсын. Кызым, син үзең дә әни, ана булуның нинди зур бурыч икәнен аңлыйсың, борчыласың, куанасың, кадерле әни булып яшә дә яшә әле. Дөресен әйткәндә, иң яхшы кешеләр декабрь аенда туганнар. Без сине бик тә яратабыз, бик тә бәхетле бул. Бары тик иң изге теләкләр генә телибез. Гомер кояшың бер кайчан да сүнмәсен. Бел, авыр чакларыңда да, шатлыклы мизгелләреңдә дә, янәшәңдә ярдәм итәр өчен якыннарың бар. Безгә ешрак кунакка кайтыгыз. Без бит нык сагынабыз сезгә. 30 яшың җитте алтыныбыз. Бу бит гомерләрнең тик башы. Сине көтә алда бәхетләре, шатлык булсын синең юлдашың. Туган ятны ташлап читкә киттең. Сине сагынышып көтәбез. Гаиләңә дә кызым бары карап, олы йөрәк белән сөенәбез. Кайчакларда теләк эзләр өчен туры килә озак уйларга. Насыйп кылсын матур гомерләрне саулыкка тиктеренеп узарга. Балаларың сине хөрмәт итсен. Ирең бүгенгедәй яратсын. Синең карашларың бәхетләрнең шаткаларын бары таратсын. Котлы булсын матур юбилеең, матур тәбрикләүләр кабул ит. Махсус сиңа диеп сайланылган күркәм җырыбызны тыңлап кит. Кадерле Мәрьям, якыннарыгыз Ерак Ухоловага музыкаль күчтәнәч тәйюллыйлар. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Karşılasak iyiydi gel berge. Yüreklerini yüreklerge meylep, gözümüzde olmayı gözlerden. Her vakit dağılı maksatlarga varsak iyiydi bir o gözlerden. Sen tuğansın жерге бәхет үшін, күкте ол үлкен yıldız қабырғанdır. Шул yıldızның сырлы нурларынан сен бары
шоу серле